Хәерле иртә. Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студиядә Гөлназ Ибраһимова. Габдулла Тукай исемендәге Татарстан дәүләт премиясе һәр ел саен Татарстан Республикасы Рәисе карары белән иң күренекле җәмәгатьчелек ягыннан танылган ил һәм милли мәдәниятне үстерүгә күренекле өлеш керткән әдәбият һәм сәнгать әсәрләре өчен бирелә. Габдулла Тукай исемендәге музейда әлеге елның кандидатлары белән күрешү узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Габдулла Тукай музеенда бүген лауреатлар һәм кандидатлар җыелды. Киләчәктә без аларның исемнәрен дә беләчәкбез. Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе мәшһүр җәмгыять тарафыннан танылу тапкан, югары һөнәри осталыгы, авторлык стиле, яңалыгы һәм үзенчәлеге белән аерылып торучы, ватан һәм милли мәдәният үсешенә өлеш керткән әдәбият һәм сәнгать әсәрләре, шулай ук сәнгать белеме, әдәбият белеме өлкәсендә фәнни ачышлар өчен бирелә. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе 1958 елдан бирле тапшырыла. Ул 1958 елда 8 апрелендә һәм 1965 елның 11 октябрьләрендәге карар нигезендә оештырыла. Бүгенге көндә әлеге дәүләт бүләгенә 181 әдәбият һәм сәнгать әһеле һәм ике коллектив Татарстан Республикасының дәүләт җыр һәм бию ансамбле белән Кол Шәриф мәчете проектын эшләгән иҗат төркеме лаек булды. Чарада кандидатларның исемлеге әйтелде. Ел саен 26 апрельдә Бөек Габдулла Тукай туган көне премия лауреатларының исемнәре игълан ителә. Быел кандидатларга узган елгы лауреатлар уңышлар теләп калды. Искәндәр Гыймалтдинов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Равил Шәрәфиевка 85. Камал театры сәхнәсендә Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, легендар шәхеснең юбилей кичәсе гөрләп узды. Республика җитәкчелеге театр әһелләреннән котлау сүзләре һәм тугры тамашачысыннан аягүрә басып озак алкышлар. Ул кыю, гадел, авантюрист, самими, идеаль артист дип тасвирлады Равил ага Шәрәфиевны сәхнәгә чыккан бер төркем алып баручылар. Үзе чыкканчы дип, легендар артист белән булган кызыклы хәлләрне дә искә төшереп уздылар. Тамашачысы каршына ничек килеп чыгар микән дип тә баш ваттылар. Чөнки төрле елларда Равил Шәрәфиев үзенең юбилеена атка һәм дөягә атланып та, сәпиткә утырып та чыккан. Бу уңайдан халыктан сораштыру да алганнар. Равил абыйны мин уйлыйм, юбилеенда сәхнәсеннән килеп чыгар дип. Утырып чыгуын уйлыйбыз инде. Равил абый бу юлы матай белән чыгар инде. Хуҗа Насретдинның ишәген бирегез дә, яшьлегенә кире кайтсын. Тик бу юлы легендар артистыбыз үз аяклары белән чыкты. Тамашачы исә аны аягүрә басып каршы алды һәм озак итеп алкышлады. Үз аягың белән чыгуга җитми икән. Сәхнәгә атлап чыгарлык аягыңнан һәм аннан вакытында чыгып китә белгән акылыңнан аермасын. Беренче булып юбилярны Минтимер Шәймиев котлады. Синең ул яктан үз фикерең бар, үз кырлаң бар. Ул бик зур бәхет безнең тамашачыларыбыз өчен. Шундый шәхесләребезнең булуы. Равилнең театрда булуы, ул үзе бер, үзенә бер театр ул. Үзе театр ул. Чөнки анарда шул кадәр менә сөйкемлелек. Аннан соң акыл иясе ул. Ул бик белемле. Аның белән сөйләшеп утыру рәхәт. Аны тыңлау рәхәт. Ә сәхнәдә уйнау инде артыгы белән рәхәт. Ул искитәрлек, ул импровизатор, аның сәхнәдә уйнау бик рәхәт аның белән. Ул уйнаганда теге әзрәк хулиган итә диләр инде бездә. Шуңа күрә шулай иттереп шаяра күп сәхнәдә, аңа кушылып китү үзе бер рәхәт. Юбилей кичәсе котлаулар, шаярулар, җырлар, авантюрлар турында кызыклы истәлекләр, шигырьләр белән үрелеп барды. Айзилә Батырханова, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Алдагы минутларда игътибарыгызга вәгазь тәкъдим итәрбез. Бүген изге Рамазан аеның 16 көне. Авыз ачу 18 сәгать 33 минутта. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте Вагаз телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видеоязма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT сызыкча tv нокта ру сайтында. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Мәгълүм булганча, Ярдәм мәчетендә сәламәтлекләре чикле кешеләрне тернәкләндерү үзәге бар. 6 яшеннән үк күрү сәләтен югалткан Фәнис Миңгәрәев шунда компьютер нигезләре дәресләрен укыта. Вәгазь телевизион ачык конкурсына мөгаллим хәтта берничә вәгазен җибәргән. Жюри Фәнис хәзрәт Миңгәрәевнең Рамазан аена багышланган вәгазен сайлап алды. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вәссәлату вәссәламу галә хайри халкилла, Мөхәммәд вә галә алихи вә сахби вә сәллимә тәслимән, әмма бәгъд, бисмиллаһир рахманир рахим. Иң элек, Раббыбыз Субхана Тәгалә безгә барча мактауларыбыз, рәхмәт, шөкерләребез булса иде, биргән нигъмәтләре һәр тапкырлыгы өчен. Сөекле Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәләтү вәссәлам безгә, аның әһле бәйтенә сансыз салават шәрифәләребез, дога-сәламнәребез ирешсә иде. Һәммәбезгә дә шушы мизгелләребез бәрәкәтле, сәгадәтле була күрсә иде. Уйланыйкчы сезнең белән. Менә без бәрәкәтле булган Рамазан айлары дибез. Шушы ай ач һәм дә судан мәхрүм булып кына тору аемы? Үзебезне ниндидер чикләргә генә кую аемы? Әллә инде бер төп мәсьәләне уйлау аемы? Нинди мәсьәлә икәнлеген аңлау өчен бер кыйссага күз салыйк әле. Көннәрдән бер көнне булганнар ди дүрт ахирәт дус кызлар. Алар гел тәкъва укыганнар, бер-берсенә ярдәм иткәннәр, һәрвакытта күңел ачырга һәм дә инде Раббыбызны иң элек олыкларга ашканнар һәм бергә тотылырга тырышканнар. Бер көнне килешкәннәр, әйдәгез әле, менә иртәгә күрешик тә бергә ифтар кылырбыз диеп. Фәлән сәгатьтә күрешербез диеп. Икенче көнне өч дус кыз килгән, ә дүртенче Ләйлә дигән кыз юк икән. Шуннан соң хафага калганнар. Нәрсә булды соң, шуның кадәр ул тәкъва иде, әйткән сүзендә нык торучы иде, авырап киттемени соң, я берәр нәрсә булды микән, нишләп ул безнең арада юк дип хафаланганнар. Һәм билгеләшкәннәр, иртәгә барып, хәл-әхвәлен белеп, ифтарда бергә булырбыз диеп. Икенче көнне әйтмичә, хәбәр бирмичә өенә килгәннәр. Йортның ишеген шакыгач, әниләре ачып җибәргәч, шушы кызның югалып калган. Йөзендә укылган кызлар, ни сәбәпле сез килдегез соң? Нишләп бетик? Без бит авыр хәлдә дигән хәбәрне укыдык битеннән ди. Без ди югалып калдык, нишләргә дә белмәдек, ни китергә, ни калырга белмәдек ди. Шушы вакытта дус кызыбыз да ишектә күренде дә, аның да йөзендә югалу һәм дә инде уңайсызлану укыдык ди. Без ди, аңламыйча эшнең нәрсәдә икәнен өйгә аяк атладык ди. Шуннан соң күрәбез ди, йорт тулы балалар, балалар ачлыктан интегеп елыйлар ди. Һәм әниләре аклана башлады. Менә кызлар, мин ризык пешерергә бүген өлгермәдем шул. Пешерим дигән идем, өлгермәдем дип торганда ди, кечкенә балалары балалыгы белән. Ник бездә ул ризыклар бармыни? Тик пешмәгәнмени соң? Ә суыткычыбызда ул ризыклар бармыни соң диеп, буш суыткычны ачып җибәрде бала ди. Шуннан соң куйдылар ди бер-ике телем ипи, бер-ике кисәк бәрәңге ди. Шушы ризыкны ашасак та ашадык, ашамасак та, безнең ди, һәрбер капкан кисәк карыныбызны ертып төште ди. Шуннан соң төне буена аерым-аерым һәркайсыбыз да уйланганбыз. Шушындый гаилә дә бар бит әле, аларга ничектер ярдәм итәргә кирәк дип уйлап чыктык ди. Иртә белән күрешкәч, фикерләштек. Әгәр дә туп-туры ярдәм тәкъдим итәбез икән, ул уңайсызланачак, алмаячак. Ниндидер бер карар кылырга кирәк дип уйлаштык ди. Шуннан соң фикергә килдек. Якында гына бер кибет бар икәнен белдек. Шушы кибеткә мөрәҗәгать итәргә булдык ди. Без хакын кертеп, инде ризыкларның төрлесен җыеп, шушы гаиләгә илтүне сорадык ди. Шуннан соң безнең ахирәт дустыбыз йөгереп килгән, йөзендә нур балкый һәм шатлыгыннан безгә әйтте ди. Кызлар, Аллаһның шөкере, бездә хәй ризыклар бар. Иртәгә рәхим итегез безгә. Бик күңелле итеп ифтар үткәрәбез. Аш-сулы бит без хәзер. Безнең ризыгыбыз бар. Бергә авыз итербез, дип ди, ул безне чакырды, ди. Без дә килгәч, ди, дөрестән дә, ризык тулы табынны күрдек. Балаларның ул вакытта шатланганы һәм безгә әйтүләре, ди, Аллага шөкер, безнең хәй ризыгыбыз бар, без тәмле ризыклар ашый алабыз, Аллаһы Тәгаләгә чиксез шөкер, дип әйтүләре, ди. Без уйланыйк. Күп вакытта без бит ризыкның кадерен белми башлыйбыз. Суга игътибарыбыз юк, булган мизгелләребезгә Раббыбызга шөкер кылуны онытабыз. Ә шушы Рамазаннарны заяга үткәрмик, каршы алдык икән шушы бәрәкәтле айларыбызны, уйланыйк, Раббыбызга шөкер кылыйк һәм шөкер кылу сәбәпле Раббыбыз Субхана Тәгаләбез бәрәкәтләребезне арттырып, тапкырландырып безгә насыйп итсә иде. Әссәләмә галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Ахирәт сәфәренә әзерләүче Рамазан шәриф аеның бүген уналтынчы көне. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын! Исегезгә төшереп үтәбез, Вәгазь телевизион ачык конкурсында 15 яше тулган һәркем катнаша ала. Вәгазьләрне видеоязма рәвешендә tv-вәгазь бетерчек яндекс нокта ру электрон адресына җибәрегез. Ә бүгенгә барыгызга да саулык-сәламәтлек теләп саубуллашам. Әссәләмегаләйкем вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү!